Selam qadrli tomoshachilarimiz, yulduzchilarimiz, o'quvchilarimiz ham o'qituvchilarimiz. Bugun 5 oktyabr kuni butun Rossiya o'qituvchi kunini belgilab o'tdi. Shundan da bizning yulduzchilarimizning turmushida da bu keng ko'ngilli, yoqti qarashli kishilar bek zo'r rol o'ynaydi. Ham bugungi topshirig'imiz to'lisincha ularga bag'ishlanadi. Agarda siz hazır ekan, aydangiz, tarixga yo'l tutaylik. Topshirig'imizning tub giroyi ko'pdan tugilgina 25 yillik yubileyini belgilab o'tuvchi Sharm Show teatri. Ham teatrning turmushi turida 25 yillik tarixi turida to'lisincha matur etib, ham ko'ngilli etib, aning yetakchisi Tataristonning Otqozongan madaniyat xizmatkari Maksim Gennadiyevich Skolazovich so'zlaydi. Sharm Show teatrin hem Soзвездие Yıldızlık Festivali'nin bek ko'p matur yıllar beyli. İjad, ilham, san'at hem jingü yılları. 2005 yıl. Yıldızlıkta bizning birinchi qatnashuvimiz hem Grand Prix. Ko'bisi bu jingüge yıllar, diste yıllar davomida keladi. Biz kelgachda jingdik. Bilmayman yaxshimi bu nasharmi, chunki boshda eng yuqori darajani yo'lamaska kerak bo'lgandir. Olg'a toba o'sarga da, perspektiva bo'lirga da tegish. Shulay kelib chiqdi. Biz 2005 yildan olib yil sayin deyarlik biyo'shalarimiz, ijrochilarimiz bilan yulduzlikda qatnashamiz. Bu mana degan, bu matur. Tik shulay da birinchi jingü dami 2005 yildagi jingü menga esda qolishi. Позарастали стежки, дорожки, где проходили миловоножки. Позарастали мохом, травой, где мы гуляли, милой с тобою. Позарастали мохом, травой, где мы гуляли, милой с тобою. Мы обнимались, слезно прощались, помнить друг друга мы обещались. Нет у меня с той поры уж покоя, видно гуляет милой с другою. Птички певуны, правду скажите, весть от милого мне принесите. Где милый скрылся, где пропадает бедное сердце, плачет, страдает. Позарастали стежки, дорожки, где проходили миловоножки. Позарастали мохом, травою, где мы гуляли, милой с тобою. Позарастали мохом, травою, где мы гуляли, милой с тобою. Республикабызның барлык укытучыларын укытучы көне белән котлап нәрсә әйтәсе килә. Безнең төркем масса күләм халыкка педагогикага карата һәм яраткан хезмәткә булган мәхәббәт тарата. Юкка гына түгел,
Шығарылған оқушыларыбызның көбісі бүгін педагог болып эшлиләр. Бик уңышлы. Берсенә күптән түгел генә Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Ул Айрат Хамидуллин, бик яхшы педагог. Аның бию төркемнәре шулай ук созвездие йолдызлыкта җиңделәр һәм җиңәләр. Кем ул? Укытучы. Что такое Һәрбер бала өчен ул беренче чиратта дус, остаз, иптәш. Ул үзенең хезмәте, һөнәре, энергетикасы белән кызыксындыра ала белүче. своей работой, своим призванием, Әгәр дә бу своим сыйфатлар бар своей икән, энергетикой, димәк, син если чын это есть, укытучы була значит, аласың. ты состоялся как учитель. Why are you messing with my mind? Drive me crazy. Why are you telling all these lies? Drive me crazy. Stop doing all these things to me. Drive me crazy. 'Cause all I want is to be free. I'm feeling weak. I cannot sleep. My head is burning. I feel cold down to my feet. I wanna yell. Somebody help. Is there a cure for what I've got? Somebody tell me. I need your love and face. I need your sweet embrace. 'Cause you are my only medicine. Drive me crazy. Why are you messing with my mind? Drive me crazy. Why are you telling all these lies? Drive me crazy. Stop doing all these things to
Чем отличается Татарстан Татарстан от матур, других регионов кең Россиябызның нашей башка необъятной, регионнарыннан прекрасной нәрсә белән России? аерылып Мы тора. много Без күп ездим, йөрибез. бываем на Төрле фестивалях, фестивальләрдә, конкурсах, конкурсларда, специальных махсус проектларда понимаем, что булабыз. такое отношение Һәм балаларга детям, карата, к иҗатка творчеству карата в других булган регионах нет. игътибарлык Мы гордимся тем, бүтән что мы живем в регионнарда Татарстане, юк. тем, что Һәм без уже Татарстанда почти 20 яшәвебез лет белән созвездие горурланабыз. несет свой, Без Созвездие вклад йолдызлык в хәрәкәте творчество 20 елга якын вакыт дәвамында үзенең креативности иҗат, яшьлек, и, креативлык все флагын алып бару дети, белән подростки, горурланабыз. творческие Һәм коллективы республиканың республики иҗат следуют төркемнәре, за балалары этим флагом, һәм яшьләре шул флаг прекрасным артыннан искусством. гаҗәеп матур сәнгать Что дөньясына хочется юл пожелать тоталар. фестивалю «Созвездие»? Созвездие йолдызлык фестиваленә Конечно, ниләр процветание, телисе килә? покорение Әлбәттә, вершин. чәчәк Я не атуын, знаю, что может яңа быть үрләр нового яулавын, в творческом иҗат фестиваль фестивальном төркемендә движении, но нинди каждый яңалыклар год булырга мөмкин открываются икән? какие-то новые Белмим. Тик ел саен новые ниндидер яңа интересные рәсемнәр, новые, яңа исемнәр, яңа сәләтләр таланты. ачыла. И пусть Шул этих талантлар талантов безнең нашей республикада республики с каждым елдан-ел годом всё больше арта и гына больше. барсын. Alas, my love, it do me wrong to cast me off discourteously, and I have loved you so long, delighting in your company. Green sleeves was all my joy, green sleeves was my delight. Green sleeves was my heart of gold, and who but my lady green sleeves? I have been ready at your hand to grant whatever you would crave. I have both waged life and land, your love and goodwill for to have. Green sleeves was all my joy, green sleeves was my delight. Green sleeves was my heart of gold, and who but my lady green sleeves? Well, I will pray to God on high that thou my constancy may see, and that yet once before I die thou wilt vouchsafe to love me. Green sleeves was all my joy, green sleeves was my delight. Green sleeves was my heart of gold, and who but my lady green sleeves? Бүген дөрес булыр дип уйлыйм, барлык Наверное, минем будет хезмәттәшләремне, правильно сегодня искиткеч поздравить педагогларны, всех моих коллег, зур хәрефтән замечательных укытучыларны, педагогов, остазларны большой буквы, укытучы наставников, көне белән котлавы. где Һәм учитель, без сезнең белән настоящий дөньяда учитель иң делает изге самое эш великое кылабыз. дело Без на сезнең свете. белән Мы с балаларны вами яшәргә, учимся, шатланырга, иҗат радоваться итәргә өйрәтәбез дип творить. әйтәсем килә. Шулай, шар мәдәният үзәге нигезендә 20 ел элек эстрада җыр студиясе барлыкка килде. Аның җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Юлия Викторовна Дычик. Һәм ул да бүген безнең тапшырылышыбыз. Шарм шоу театрының эстрада вокал студиясына быел 20 ел тула. Һәм шул 20 ел дәвамында монда төрле яшьтәге балалар укырга киләләр. Матурлыкка, җырга өйрәнәләр, музыканы тыңларга, сәхнәдә чыгыш ясарга, эмоциялар белән эшләргә өйрәнәләр. Гомумән, тормышта кирәге чыгарлык әйберләргә өйрәнәләр. Чудная страна нам с тобой дана, нам с тобой
себе позвала. Там друг другу желаю здоровья, всех обходят болезни и зло. И у каждого праздник сегодня, с лиц не сходит улыбок тепло. Чудная страна, нам с тобой дана, нам с тобой дана. Вот бы всем отправиться в мир, где все сбывается, где живет твоя мечта. Чудная страна, нам с тобой дана, нам с тобой дана. Вот бы всем отправиться в мир, где все сбывается. Первое выступление девочек. Кызларымның беренче чыгышы 2006 елда иде. До сих пор, наверное, Күпләрнең әле һаман да исләрендәдер аларның Lion дигән иҗат номерлары. Без бик озак әзерләндек, костюмнар уйлап чыгардык, тектердек. Ул шундый зур иҗади процесс булды. Һәм менә шулай итеп, иң беренче чыгышыбыз безнең һәм минем уйлавымча тамашачыларның да хәтерләрендә калды. этого конкурса. Dans nos maisons coule un poison qui a un nom, la haine. Comment c'est prendre vos âmes, la haine qui fait juge vi condamne, la haine. J'ai le vin brûlé dans vos yeux, la haine qui fait de vous d'un malheureux. Joyeux, la haine. Je vous l'avoue, je n'ai pour vous que du dégoût. Pourquoi faut-il que dans cette nuit qui a un nom, la haine, un nom de père, un nom de fils, la haine qui fait de nouveaux conflits, la haine, celle qui range de mon courage, la haine, la sœur de l'amour mi qu'on cache. J'ai une mélodie pour toutes ces nuits, à vous entendre sans comprendre, vous en oubliez même le plaisir, les seuls qui comptent, c'est Noël. Regardez-vous, elle vous enchaîne, cette putain de belle qui veut prendre tout. Regardez-vous, vous n'êtes rien, comme il faut un être humain, comme un fait d'un frère son nom, en d'un de vie, elle est victime, elle vient de prendre d'un faisant, Создание студии. elle a écouté la voix des В первых конкурсах созвездия. Студияның барлыкка килүеннән без һәрбер созвездие йолдызлыктан катнаштык. Һәм шул еллар эчендә бик күп катнашчылар һәм төркемнәр йолдызлык ишекләре аша үтте. Бу версия вокаль дуэты Алена Ахметова белән Александра Бушунова, Покина Марина, 4 в 1 вокаль ансамбль, New Kids, Новое поколение, Не мальчишки, Sixteens, Фантазеры. Бәлки мин онытканмындыр күбесен, чөнки бик шактый вакыт дәвамында без җырлыйбыз һәм тамашачыларны шатландырабыз. Мин ышанам. Без әле күп еллар дәвамында иҗат итәчәкбез, җырлаячакбыз.
һәм кешеләрне изобретать шатландырыр өчен и эшләячәкбез. петь на радость всем людям. Sé que no vendrás todo lo que fue, el tiempo lo dejó atrás. Sé que no regresarás lo que nos pasó, no repetirá jamás. 1000 años no me alcanzarán para borrarte y olvidar. Y ahora estoy aquí, queriendo convertir los campos en ciudad, escalando el cielo con el mar. Sé que te dejé escapar, sé que te perdí, nada podrá ser igual. 1000 años pueden alcanzar, para que puedas perdonar. Estoy aquí queriéndote, ahogándome entre fotos y patrones, entre cosas y recuerdos que no puedo comprender. Estoy enloqueciéndome, cambiándome un pie por la cara mía, noche por el día, y que nada lo puedo hacer. Las cartas que escribí nunca las envié. No quiero saber de mí, no puedo entender lo tonta que fui. Es cuestión de tiempo y fe. 1000 años con otros 1000 más. Son suficientes para amar. Estoy aquí queriéndote, ahogándome entre fotos y patrones, entre cosas y recuerdos que no puedo comprender. Estoy enloqueciéndome, cambiándome un pie por la cara mía, esta noche por el día, y que estoy aquí queriéndote, ahogándome entre fotos y patrones, entre cosas y recuerdos que estoy enloqueciéndome, cambiándome un pie por la cara mía, esta noche por el día, y que si aún piensas algo en mí, sabes que sigo esperándote. Estoy aquí queriéndote, ahogándome entre fotos y cuadernos, entre cosas y recuerdos que estoy enloqueciéndome, cambiándome un pie por la cara mía, esta noche por el día, y que estoy aquí queriéndote, cambiándome. Estoy aquí enloqueciéndome, enloqueciéndome. Самое главное в роли педагога, учителя, наставника Укытучы, как ни педагог, странно, остаз ролендә ну, иң это опять же мое мөһиме, мнение, не гаҗәп научить, булса да, бу а минем мешать. уйлавымча. Ул развить өйрәтергә те түгел, таланты, которые в него комачауламаска. заложены природой. Баланың И табигать биргән не сәләтләрне нарушить үстерергә те һәм аерым бер балага хас булган те качества, сыйфатларны бозмаска. которые присущи только непосредственно этому ребенку. Һәм менә И бу вот это педагогиканың самый иң главный төп принцибы Принцип бу педагогики, тагын да ну, минем опять же, фикеремчә, это бу минем мое өчен. мнение, это для меня. Мин Я үземнең постараюсь иҗат эшемдә вкладывать в кертеп, свою кулланырга тырышам. творческую деятельность. Хотелось бы от всей души Зур пожелать иҗат, большому шарм творческому сәнгать төркеменә коллективу чын «Шотланд күңелдән Шарм» иҗатта уңышлар, успехов яңа в үрләр творческой яуламын телим. деятельности, достижения новых Барысы да высот, килеп успехов. чыксынга бик күп Для того, тырышырга чтобы кирәк. все Бу получалось, нужно үзебезнең много һәр трудиться. педагогында А это у бар. каждого Шуңа педагога күрә нашего центра сәләтле есть. укытучылар һәм Поэтому самых очышлы ярких, чыгышлар талантливых учеников телисем килә и аларга. полетных выступлений. Fire in the eye, next to the deep one is the largest sky. Banging on a key drum, shaking like a lead ball. She's got the moves. Swaying through the band, moving like a diamond. She's miracle man. Loving is the ocean, kissing is the west sand. She's got the look, yeah, yeah. She's got the look. She's got the look. She's got the look. What's in our world can take it from a girl so new.
like a man, killing like a comet. She's chopping on scam. Never was a quitter, tested like a raindrop. She's got the look. She go na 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 na. She's got the look. She's got the look. She's got the look. Got the look. She's got the look. What's in the world can make your song look? When everything I'll ever do, I do for you. And I go na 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 na. Шарм мәдәният үзәге укытучыларын һәм алар йөзендә барлык йолдызчыкларыбызның остазларын һәм укытучыларын без чын күңелдән укытучы көне белән котлыйбыз. Мәңге яшәгез, сау сәламәт булыгыз һәм меңләгән, миллионлаган сәләтле, башлы балалар үстерегез. Исән-имин булыгыз, дуслар. Очрашканга кадәр.